237 хәдис. Ган ибн Габбас. Ибн Габбас, Аллаһ аларның икесеннән дә разый булсын, хәбәр итә. Кала гада Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям раджулан минәл ансар. Бер вакыт Аллаһның илчесе үзенең ансардан булган сахабасының хәлен белергә китә. Хәлен белергә аңа таба юнәлә. Фәләммә дана мин мәнзилихи сәмиаху ятакалламу фи дахили. Һәм ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы сахабасының өенә килеп җиткәч, аның өй эчендә ике кешенең сөйләшкән, ягъни кешеләр сөйләшкән тавышны ишетә бер-берсе белән. Фәләммә стәзана алейхи дахала алейхи фәләм яра ахадан. Һәм аңа пәйгамбәребезгә бу йортка керергә рөхсәт биргәннән соң керә һәм бу йортта шушы йорт хуҗасыннан кала бүтән башка бер кешене дә күрми. Ул бит инде кергәнче кешеләр сөйләшкән тавышны ишетте. Ләкин йортка кергәннән соң анда бар тик бер кеше шушы йортның хуҗасын гына күрә. Факала лаху Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям самигтука тукаллиму гайрак. Шунда Аллаһның илчесе бу кеше әйтә, мин ди, синең кем беләндер сөйләшкәнеңне ишеттем. Каля я Расулаллах, лакад дахальту дахил игтимаман бикаламин наси мимма э, би минәл хума. Шунда бу сахаба пәйгамбәребезгә әйтә, эй Аллаһның илчесе, мин ди күптән түгел ди, э, кешеләр минем шушы авыртуыма, ягъни бу сахаба авырта торган була. Шушы авыртуым турында э, нидер әйткәннәренә борчылып, борчылып өйгә кердем ди. Ягъни ул аңа шушы аның авыртуы турында ниндидер начар сүзләр әйтәләр. Һәм бу сахаба шуннан соң борчылып өенә кайтып, өенә керә. Һәм пәйгамбер әйтә, менә мин борчылып өемә кердем ди. Фадахала галәйя дахил ма раайту раджулан каттун багдака акрама мәҗлисән ва ла ахсана хадисан минху. Һәм мин өемә кергәндә минем арттан бер кеше керде ди. Һәм мин ди, синнән синнән соң ди, пәйгамбер әйтә, синнән соң бу кешедән дә гүзәл, бу кешедән дә шундый яхшы булган, бу кешедән дә шулай яхшы сөйләшкән башка кешене күргәнем юк ди. Зәликә Җибриил алейхиссалам. Шунда пәйгамбәребез әйтә, бу ди Җибриил ди. Ягъни бу Җибриил фәрештә булган ди. Ва инна минкум лариҗалан лау анна ахадакум юксиму галя Аллахи ла абарраху. Чынлыкта шунда пәйгамбәребез дәвам итә, чынлыкта сезнең арада шундый кешеләр бар ди. Әгәр ул Аллаһ белән ант итә икән, менә шундый нәрсә була дип, ягъни шундый нәрсә эшлим дип. Бу нәрсәне һичшиксез эшләячәк. Бу нәрсәне булдырачак, булдырачак, ягъни үзенең антында тугры булачак. Үзенең антында тугры булачак. Ягъни бу хәдиснең озынсының кыскасы, э, бу кеше янына өенә боегып кергәч, Аллаһ кемне җибәрә? Җибриил фәрештә керә моңа. Кеше сурәтендә, ниндер гүзәл кеше сурәтенә кереп, аның белән шушы сәхабә белән сөйләшеп, аның белән матур сөйләшеп, шулай итеп тынычландырып юкка чыга. Юкка чыга. Һәм монда э, берничә мәсьәлә бар. Беренчесендә галимнәр галимнәребез әйтә, э, ант мәсьәләсендә. Ягъни э, бу кеше димәк кемнәрдән була? Үзенең антында тугры тора торган кеше була. Шуңа күрә ант мәсьәләсендә беренчедән ант итәргә кирәк түгел. Бер сәбәпсез Аллаһ белән. Мондый нәрсә эшлим, теге нәрсә Аллаһ белән ант итәм, шундый нәрсә эшлим дип. Ләкин ант итәсең икән, антыңны үтәргә кирәк. Икенче мәсьәлә. Җибриил килә кем сурәтендә? Фәр, фәрештә. Кеше сурәтендә килә. Димәк, фәрештәләр кеше сурәтенә керә ала һәм э, шайтаннар кеше сурәтенә керә аламы? Әйе, шулай ук без башка хәдисләрдә алдык, шайтаннар да кеше сурәтенә килеп, кеше белән сөйләшә ала, аның белән утыра ала. Болар булды, болар барысы да кайсы, кайсы вакытта була? Пәйгамбәребез вакытында була. Бүгенге көндә, бүгенге көндә, безнең көндә шайтан кеше сурәтенә килеп безгә килә аламы? Килә аламы? Әйе, килә ала. Бүгенге көндә дә шайтан кеше сурәтенә килеп, кеше белән сөйләшә ала, аңа ниндидер насихат бирә ала, ниндидер харам эшләргә, мәсәлән, ягъни ниндидер юлдан тайпылырга. Э, фәрештәләр кеше сурәтенә керә аламы? Әйе, шулай ук без без сезнең башка хәдисләр алдык. Фәрештәләр дә кеше сурәтенә килеп, кешеләр янына килә алалар. Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.